الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلы тамашачылар. Эфирда Әлифба Qur'an уку сабаклары тапшыруы. Без ғәрәп графикасы белән танышуыбызны һәм бөек Qur'ани Кәрим язылган телдә укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез. Безнең тапшыруыбыз чыгарылышлары сезгә Qur'ан китабын укырга мөмкинлек бирер һәм Qur'анның иксез-шиксез бәрәкәтенә ирешергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән. Qur'an ул шәфәгатьче. Аның шәфәгате кире кагылмый. Кем Qur'анны үзеннән алда куеп, аның буенча яшәсә, шуны ул җәннәткә алып керер. Узган дәресләрдә без ғәрәп әлифбасының 19 хәрефен өйрәндек. Алар әлиф, бә, тә, ث, جيم, ح, خ, دل, ذل, را, ز, سين, شين, صاد, ضاد, طا, ظا, عين һәм ғайн хәрефләре. Бүген без яңа ғәрәп хәрефләре белән танышырбыз һәм аларны укырга өйрәнербез. Шулай итеп, дәресебезнең беренче хәрефе ф. Сез аны экранда күрәсез. Ул ф авазын белдерә. Аны үзләштерү өчен әйдәгез ижек эчендә әйтеп карыйк. Ф, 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 Ф. Ф хәрефе 3 төрле язылышка ия. Сүз башында, сүз уртасында һәм сүз азагындагы төрләр. Киләсе хәреф каф. Ул каты, тирән q авазын белдерә. Авазны дөрес әйтү өчен телнең арткы өлешен йомшак аңкауга тидерергә кирәк. Әйдәгез аны ижектә әйтеп карыйк. Q, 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 Q. Каф хәрефенең 3 төрле язылышы бар. Сүз башында, сүз уртасында һәм сүз азагында. Киләсе хәреф каф. Сез аның язылышын экранда күрәсез. Каф йомшак к авазын белдерә. К авазы телнең урта өлеше каты аңкауга кагылу нәтиҗәсендә туа. Әйдәгез аны ижектә әйтеп карыйк. Әк, әк, к, к. Каф хәрефе дә 3 төрле язылышка ия. Сүз башында, сүз уртасында һәм сүз азагындагы язылышлар. Киләсе хәреф ләм. Ул йомшак л авазын белдерә. Әйдәгез аны ижектә әйтеп карыйк. Әл, әл, лә, лә. Ләм хәрефенең дә 3 төрле язылышы бар. Сүз башында, сүз уртасында һәм сүз азагындагы вариантлар. Һәм инде бүгенге дәресебезнең соңгы хәрефе мим. Ул м авазын белдерә. Мим хәрефе дә 3 төрле язылышка ия. Сүз башында, сүз уртасында һәм сүз азагында. Әйдәгез яңа хәрефләр кергән сүзләр укып карыйк.
Бер уңайдан узган дәресләрдә өйрәнгәннәрне дә кабатларбыз. Тактадагы сүзгә игътибар итегез. Баштан беренче хәрефне табабыз. Бу фә хәрефе. Без аның белән бүген таныштык. Шул рәвешле ул сүз башында языла. Аның өстендә кыска сузык авазын белдерә торган фәтхә тора. Димәк, беренче иҗек фә дип укыла. Хәзер икенче хәрефкә күчәбез. Бу ра хәрефе. Узган дәресләрдән хәтерләсәгез, сүз уртасында ул шулай языла. Ра астындагы сызык кәсрәне күрәбез. Димәк, иҗек ри дип укыла. Әлеге сүзнең соңгы хәрефенә күчәбез. Бу һә. Аның өстендә фәтхә тора. Димәк, иҗек һә дип укыла. Сүзне тулысынча укыйбыз. Фә ри һә. Фәрихә. Әйдәгез, тагын бер сүзне укыйк. Беренче хәрефкә карыйбыз. Бу сад. Шул рәвешле ул сүз башында языла. Аның өстендә фәтхә килгән. Димәк, иҗекне са дип укыйбыз. Икенче хәреф фә. Сүз уртасында ул шулай языла. Өстендәге фәтхә белән бергә фә дип укыла. Һәм инде сүзнең соңгы хәрефе һә. Аның өстендә дә фәтхә тора. Димәк, иҗек һә дип укыла. Сүзне тулысынча укыйбыз. Са, фә, һә. Сафәһә. Яңа өйрәнгән каф хәрефе кергән сүзләрне дә укып карыйк. Күргәнегезчә, экрандагы сүз 4 хәрефтән тора. Беренче әлиф. Аның өстендә фәтхә. Беренче дәрестә без әлифнең хәрәкәләрдән башка бер нинди дә аваз белдермәве турында әйткән идек. Фәтхә хәрәкәсе белән исә ул дип укыла. Сүзнең икенче хәрефе каф. Әлиф үзеннән соң килгән хәреф белән тоташмаганга, каф монда сүз башындагыча языла. Аның өстендә сәкин тора. Димәк, ул сузык авазлар кушылмыйча кистереп укыла. Әқ. Өченче хәреф ра. Фәтхә белән бергә иҗек ра дип укыла. Дүртенче хәреф бә. Фәтхә белән бә дип укыла. Сүзне тулысынча укысак, әқ ра бә. Әқрабә килеп чыга. Киләсе сүзне карыйк. Беренче хәреф гайн. Аның өстендә фәтхә тора. Димәк, дип укыйбыз. Икенче хәреф каф. Шул рәвешле ул сүз уртасында языла. Өстендә сәкин. Димәк, каф хәрефе кистерелгәч, иҗек aq дип укыла. Өченче хәреф дәл. Аның өстендә дамма хәрәкәсе тора. Иҗек ду дип укыла. Сүзне тулайым укыйбыз. Aqdu. Aqdu. Хәзер шушы дәрестә өйрәнгән каф хәрефе белән дә яңа сүзләрне укып карыйк. Күргәнегезчә, әлеге сүз 4 хәрефтән тора. Беренче хәреф әлиф. Аның өстендә фәтхә. Димәк, алар икесе бергә дип укыла. Икенче хәреф каф. Әлиф
үзеннән соң килгән хәреф белән тоташмаганга күрә, кәф монда сүз башындагыча язылган. Кәф өстендә сәкин тора. Димәк, иҗек әк дип укыла. Өченче хәреф син. Аның өстендә фәтхә. Димәк, сә иҗеге килеп чыга. Дүртенче хәреф бә. Ул фәтхә белән бергә бә дип укыла. Сүзне тулайым укыйбыз. Әк сә бә. Әксәбә. Таба киттек. Тагын бер сүз. Беренче хәреф айн. Аның өстендә фәтхә. Димәк, иҗек ә дип укыла. Киләсе хәрефкә игътибар итегез. Бу кәф. Шул рәвешле ул сүз уртасында языла. Кәф хәрефе кәсрә белән бергә килгәндә ки дип укыла. Сүзнең соңгы хәрефе шин. Аңа фәтхә өстәлгән. Димәк, иҗек шә дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Ә ки шә. Ә ки шә. Тагын бер сүзне алабыз. Беренче хәреф ләм. Аны да без бүген өйрәндек. Сүз башында ул шулай языла. Әлиф белән бутамагыз. Әлиф үзеннән соң килгән хәрефкә тоташмый. Әләм тоташа. Икенче хәреф бә. Ул кәсрә белән килгән. Димәк, иҗек би дип укыла. Өченче хәреф, карагыз, нинди үзенчәлекле ул. Кәф. Шул рәвешле ул сүз азагында языла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Лә би кә. Лә би кә. Киләсе сүзне алабыз. Күргәнегезчә, ул 4 хәрефтән тора. Беренче хәреф әлиф. Аның өстендә фәтхә килә. Һәм алар икесе бергә ә дип укыла. Икенче хәреф ләм. Әлиф үзеннән соңгы хәреф белән тоташмаганга күрә, ләм монда сүз башындагыча языла. Ләмнең өстендә сәкене бар. Димәк, иҗек кистереп әл дип укыла. Сүзнең өченче хәрефе хә. Фәтхә белән килгән. Димәк, иҗек хә дип укыла. Дүртенче хәреф каф. Сүз азагында ул шулай языла. Аның өстендә дә фәтхә тора. Димәк, иҗек ка дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Әл хә ка. Әл хә ка. Ләм хәрефе кергән киләсе сүзне укып карыйк. Сез аны экранда күрәсез. Ул 4 хәрефтән тора. Беренче хәрефе әлиф. Аның өстендә фәтхә. Димәк, икесен бергә ә дип укыйбыз. Икенче хәреф джим. Әлиф үзеннән соң килгән хәреф белән тоташмаганга күрә, джим сүз башындагыча языла. Джимның өстендә сәкин тора. Димәк, иҗек әҗ дип укыла. Өченче хәреф ләм. Шул рәвешле ул сүз уртасында языла. Һәм ике яктагы күрше хәрефләргә тоташа. Өстендә фәтхә килә. Шуңа иҗек лә дип укыла. Сүзнең соңгы хәрефе дәл. Аның өстендә дә фәтхә тора. Димәк, иҗек дә дип укыла. Сүзне тулысынча укыйбыз. Әҗ лә дә. Әҗләдә.
Ләм хәрефе кергән, тагын бер сүзне алыйк. Беренче хәреф айн. Аның астында кәсрә килә. Димәк, и дип укыла. Икенче хәреф джим. Өстендә сәкин килгән. Димәк, иҗек иж дип укыла. Өченче хәреф ләм. Шул рәвешле ул сүзнең азагында языла. Ләмнең өстендә даммы бар. Димәк, иҗек лу дип яңгыраячак. Сүзне тулайым укыйбыз. Иҗлу. Иҗлу. Мим хәрефе кергән сүзләрне дә укып карыйк. Беренче хәреф мимнең сүз башындагы язылышы. Өстендә фәтхә тора. Димәк, иҗек мә дип укыла. Икенче хәреф дәл. Ул фәтхә белән килгән. Иҗекне дә дип укыйбыз. Һәм инде өченче хәреф һә. Дәл үзеннән соң килгән хәрефләр белән тоташмаганга күрә, һә монда аерым языла. Һәнең өстендә дә фәтхә тора, димәк, иҗек һә дип укыла. Сүзне тулысынча укыйбыз. Мә дә һә. Мәдәһә. Киләсе сүзне алыйк. Беренче хәрефе син. Кәсрә хәрәкәсе белән килә һәм си дип укыла. Сүзнең икенче хәрефе мим. Шул рәвешле ул сүз уртасында языла. Өстендә сәкене бар, димәк, иҗек сим дип укыла. Өченче хәреф та. Аның өстендә дамма килә. Һәм иҗек ту дип укыла. Сүзне тулайым укыйк. Сим ту. Сим ту. Һәм бүгенге дәресебезнең соңгы сүзен укыйбыз. Беренче хәреф фәтхә белән килгән ра. Димәк, иҗек тә ра дип укыла. Икенче хәреф тә. Аның өстендә дә фәтхә тора. Һәм иҗек тә дип укыла. Сүзнең өченче хәрефе мим. Шул рәвешле ул сүз азагында языла. Мимнең өстендә фәтхә бар. Димәк, иҗек мә дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Ра тә мә. Ра тә мә. Шулай итеп, кадерле тамашачылар, бүгенге чыгарылыш та ахырына якынлашты. Бүген сезне гарәп әлифбасының тагын 5 хәрефе белән таныштырдык. Һәм бергәләп шушы хәрефләр кергән сүзләрне укырга өйрәндек. 5 дәрес эчендә без гарәп әлифбасының 28 хәрефеннән 24-ен үзләштердек. Киләсе дәрестә барлык калган хәрефләрне өйрәнеп бетерербез иншааллах. Бүгенгә тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.